Достар, едәрігір несек өтті. Бұйылғы ейден картук ұңышын мен Сағидулла Баяғыттың ауылдағы гастрольдары менен сағыштырам. Сөнки икеһелә уйнагына быйыл. Бына мен ей бойы шул кадәре бройлер өйрәк ката тартып туйдым. Һуңгы көндәрдә уларда шу гаремка ебәрәһе килеп китте. Күптәре ял итергә, сит ерләргә баралар, үзебездә лә нинди искиткеч матур ерләр бар. Шүлгән, иң бәхетле кеше һине барып күргән. Талкат, һин дә күпме итһәм дә миңа бик аз. Нүгеш, бар да, туйгансы. Каникулга кайткансы күрше Фиделде ел буе күрмәнем. Хатта ул Фиделиягә лә әйләнеп өлгергән. Ей буена үдемде бераз картайган һымакта һидеп куйдым. Сөнки көндә сәгать 12-лә байбакса тапшыруын карай башладым. Авылыбызда туйдар да, һабан туйдар да үтеп тора. Ең шундай кызык мәле шундай ул. Һабан туйда ел һайын кул көрәшендә 40 яшьлек буйдак ириңә. Туй вакытында йола буенча кыз икмәкте дурырак итеп төшәйем дип яңагын һындырды. Хәзерге вакытта балалар әллә инде бит ул. Интернет булһа, башка бер әйбер дә кирәкмәй. Без бәләкәй сакта үзебезнең күңелебездә асыр өчен класстагы такта һөртә торган. Сиреп, хаһы биткән милы сүпрәк мән бер-беребезгә хугыша торгайнык. Хәзердә мин үземне бала һымак тоям. Мин пультка батарейка куйганда дробовик заряжа иткән һымак хис итәм. Авылыбызда бер кыз бар инде. Көненә егетләрне берничә тапкыр алмаштыра. Күпме карама, тубыгы шулай кызарып, күгәреп биткән. Ләкин алама берни дә уйлап куймаган, ул просто көненә 5 тапкыр намаз укый тубыкланып. Бездә бер ике туган агайым бар. Ул бездә кунакка килә икенек. Авылдагы Гөлназ дигән кыз менән танышты. Ул кискене клубка ена, мин посуда юып торам. Сыккан ергә суп мешогын куйдым. Мин уга әйтәм, мешокта алырга матыйм. Ул юк, Илиза Гөлназ ул кадәр ямһыз кыз түгел үтәй. Киләргә бәхетгә нисек бер егет минең менән танышайык дип әйтте. Ул мөмкинме хәзер 1-2 минутка ди. Мин уйлап куйдым. 1-2 минут бул бигрәк слабак икән дим. А не хочешь познакомиться с моей битой? Хуңнан бед уның менән көндә 2 яки 3 тапкырлап та уйный башланып. Монолог арагында Ходай һезгә кәңәш бирү үтәһем килә. Әгәр дә һезнең егетләрегез яки ирләрегез юк икән, то һезгә бармак помощь. Ой, 5 бармак помощь. Әгәр дә һез уны бешерергә өйрәнһәгез, һис икенче ятыгызны табырһығыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.